Хайырлы иртә барчагызга да дуслар. Әкренләп ял көннәре дә артта кала бара. Календарда 4 гыйнвар. Бүген үзенең матур 2-5ле юбилеен Яндовка авылында туып үскән. Бүгенге көндә Новоспасская бистәсендә гомер кичерүче Зифа Кәлимулла кызы Аминова каршылый. Шушы гомер бәйрәме белән аны ихластан Яңа Терешка авылыннан канигатьче Рәйхана Ханнановна, тормыш иптәше Фәрит Алиевич, улы Марс, килене Гөлия, оныклары Илнара һәм Динара кытлылар. Без бүген якын кешебезгә кешелекле, мәрхәмәтле булганы, балалары өчен өзелеп яшәгәне, килгән саен сөенеп каршы алып, кунак иткәне, һәр вакыт хәл-әхвәлләребезне белешеп торганы өчен нинди генә рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр. Еллар узса да, вакыт җилләре аңа кагылмый кебек. Йорт хуҗалыгы да гөл чәчәктә, тормыш иптәше, энем белән дә менә инде озак еллар бик матур итеп гомер кичерәләр. Ходай сезгә күп елларга җитәрлек сәламәтлек бирсен. Һәр вакыт үз көчегездә булып, бала оныкларның куанып, каршы алып яшәргә насыйп булсын. Тыныч, игелекле көннәр, балалар бәхете телибез сезгә. Төгәллекне яратасың, гөл куясың кулларыңнан. Син калдырган эзне табу җиңел йөргән юлларыңнан. Туган көнең белән сине кадерле киленкәебез. Итагатьле, игелекле, юк килмәгән җиркәең. Юмарт та син, ярдәмчел дә, нечкә, йомшак күңелле. Сөекле ирең яныңда үзе бәхет түгелме? Су буенда тал тирәккә су кирәк. Бала оныкларыңа, иреңә һәм туганнарыңа син җаныбыз зур терәк. 55 бит гомер чиге түгел, 55 бит әле гөрләр чак. Күңел һаман 18дә кебек, чәчләр генә синең бераз ак. Сабыр гына атлап кирдең 2-5ле алтын көзеңә. Саулык, бәхет янашаңда булып, җитсәң инде олуг йөзеңә. Кадерле Зифа Кәлимулловна, өегезнең иминлеген саклап, сайрап торсын бәхет кышыгыз. Гүзәл мизгелләрне тоеп, йөрәгегез кайнар хисләр белән тулсын. Шиксез галәм кебек күңел күгегез, бәхет кыяшы, өмет йолдызлары яктыртсын. Алдагы җырны Айдар Галимов бары сезгә дип башкарыр. Юбилеегез котлы булсын. Күптән түгел бүллә гиткән идең, бәхет гөлен хуш исле кызыл розалар. Яратам дип әйтмәсәң дә беләм, сөю билгеләр бит алар, сөю билгеләр бит алар. Кызыл розалар, кызыл розалар, кызыл розалар, сөю гөлләрең. Кызыл розалар, кызыл розалар, күңелләреңнең кайнар хисләре. Тик узакка җитсен мәхәббәтең, сулмасыннар бәхет гөлләрең, сулмасыннар бәхет гөлләрең. Кемнәр генә сезгә сокланмый, сөюгеле бәхет гөлле кызыл розалар. Гөлләрең шән нечкәләр генә саклый, сузылмасын өчен ят куллар, сузылмасын өчен ят куллар. Кызыл розалар, кызыл розалар, кызыл розалар, сөю гөлләрең. Кызыл розалар, кызыл розалар, күңелләреңнең кайнар хисләре. Тик узакка җитсен мәхәббәтең, сулмасыннар бәхет гөлләрең, сулмасыннар бәхет гөлләрең. Кызыл розалар,
Kızıl rozalar, kızıl rozalar, süyügüllerin. Kızıl rozalar, kızıl rozalar, köngüllerinin qaynar hisleri. Dik uzakka jitsin mehabetin, solmasınlar bəxet güllerin, solmasınlar bəxet güllerin. Kızıl rozalar, kızıl rozalar, kızıl rozalar, süyügüllerin. Kızıl rozalar, kızıl rozalar, köngüllerinin qaynar hisleri. Dik uzakka jitsin mehabetin, solmasınlar bəxet güllerin, solmasınlar bəxet güllerin, solmasınlar bəxet güllerin, solmasınlar bəxet güllerin.